Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 30 март, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Алдагы минутларда шул турыда булыр. Бүген үзенчәлекле һәм формаль булмаган көннәрнең берсе – паркларга сәяхәт итү көне. Максаты кешеләрне гади, матур һәм файдалы булган ял итүгә игътибарны күбрәк юнәлтү. Тикшерүләргә караганда, паркларда һава сулау стрессны түбәнәйтә, кәефне күтәрә. 125 ел элек, 30 мартта, психоанализ турында беренче мәгълүматлар бирелә. Вена психиатры Зигмунд Фрейдның журналда бастырылган мәкаләсенә әллә инде игътибар бирмиләр. Бары тик дистә еллар узгач кына психоанализ методы киң кулланыш таба. 1970 елның 30 мартында экраннарга «Белое солнце пустыни» фильмы чыга. Режиссер Леонид Гайдайның фильмын берничә буын яратып карый. Россия космонавтларының старт алдыннан фильмны карау инде күптән матур традицияга әйләнде. Рәдиф Гаташ әдәбият сөючеләргә яхшы таныш. Татар шигъриятендә шәрык традицияләрен дәвам итүче күренекле шагыйрьләребезнең берсе. Беренче әсәрләре 60 еллар башында басыла башлый, уртасында инде «Гөлләр су сыры» китабы дөнья күрә. Халык шагыйре Рәдиф Гаташ бүген үзенең матур, зур юбилейын билгеләп үтә. Мин Марстан, юк, йолдыздан түгел, җирдәге бер матур авылдан, әмма миңа барыбер йолдыз җиле, йолдыз җене диләр кагылган. Мин Марстан, тик марсиан түгел, мин җирски, тузан бер, бала. Күкләр күптән ачылса да күзгә, әлегә китә алмам. Җир кала. Үзен марсианин дип белдерүче шагыйрь бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Хәерле көн. Бүген сезнең өчен үтә дә истәлекле көн, туган көнегез, зур матур юбилейгыз. Сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Һәм инде рәхмәтләребезне әйтеп китәсебез килә. Менә тапшыруыбыз башланганда ук бүгенге шундый истәлекле көнегезне нәкъ безнең белән башлаганыгыз өчен. Рәхмәт үзегезгә. Сезнең «Мин марсианин» дигән шундый кызык, матур шигырегез бар. Ни өчен тамашачыларда бәлки шундый сорау да туа торгандыр. Ни өчен Рәдиф Гаташ үзен марсианин дип атый икән? Мин Марстан, юк, йолдыздан түгел, җирдәге бер матур авылдан. Ләкин миңа барыбер йолдыз җене, йолдыз җиле диләр кагылган дип башлана торган шигырь. Юкса кешедә әле җир паспорты, мин дә Марс дигән авылдан. Шул авылда йолдыз җене миңа кагылган дип бетә. Менә ул минем авыл Марс исемле. Ул күчкән 31 елны гына күчеп алган дигән авыл. Бик матур урында, урман, аланнар эчендә ул. Менә шундый матур авыл Марс. Шуңа күрә алар ул шигырьгә дә кергән минем элекке бүре өязендә авылым Марсым. Бабиш Можар Атнабай туган як дим. Сарьян, Әхсан Баян да шуннан иде. Һәм Роберт та. Изге жаннан ит Раббым дип әйтәм. Робертны да искә алып, Робертның әле кичә генә елы булды Робертның, шуңа күрә аны искә алам. Шул Марсымны һаман уйда буйлыйм мин. Урман болыннарын айкыйм, уйлыйм мин. Акланда җиләк җыйган ятим малай. Кызлар уйлый, шуннан көләм, җылыйм мин. Чөнки без 41 ел балалары, сугыш чоры балалары, авырлыкны, ачлыкны, ялангачлыкны күрдек. Ләкин әнә шул кызлар уйларлык булгач, шигырь уйларлык булгач, хыял үстергән безне. Шуны әйтәсе килә. Сезнең менә иҗатыгызның башы нәкъ 60 елларга туры килә. Бу инде романтик еллар белән ничектер үзгәрешләр еллары белән бәйле вакытлар. Шуңа да сезнең иҗатыгызда күбрәк лирик шигырьләрдер инде. Әлбәттә, шагыйрьнең һәрбер шагыйрьнең лирикасы бик кадерле була. Аны кайвакытта мөхәббәт шигыре дип тә атыйлар, башка дигән шикелле. Чынлап та туган җир үстергән, туган телгә мөхәббәт белән иң беренче булып Тукай шигырьләр белән ачылган тел
бала чактан килгән шундый матурлыклар, илгә, туган телгә мөхәббәт, укытучылар биргән ачкан шул тел, ул һәр вакыт үзең белән бергә инде. Әнә шуңа күрә бүген дә шулай ул дәвам итә. Менә әйтик, яшибез, хәзер әйдә рәхим ит 80-ем, Ходай кушса алга бару исәбем, картлыкта тансык каләмгә, күрсәйдем илһамчысын шул алдагы дистәмнең. Ягъни менә лириканың инде илһамчылар да тудыра. Һәм мин әле 9-нчы дистәдә дә Ходай кушса илһамчы булыр, язырмын дигән уем бар. Әйе, шулай булсын, әйе, озак яшәгез, матур яшәгез. Чөнки үч тукай яшен яшәгән гаташ мин. Үземне даһи дип инде саташмыйм. 80-гәчә яздым сабыйлыгымнан. 90-нан соң валлах бүтән маташмыйм. Дахи дип саташмыйм дисез, әмінә сезнең иҗатыгызга алдыңгы һәм күренекле шагыйрь дип әйтәләр сезне. Менә шундый бәйләүгә ничек карыйсыз? Уңай бәйләү бик күңелле инде ул. Әйбәт сүзләр ишетү. Тәнкыйтьне генә ишетү кыен. Төрлесен ишетергә туры килде. Беренче китабым чыкканда ук миңа ул китапка 4 рецензия басылды. Ул гел уңай, бик борын күтәрелде, бик 66-нчы ел иде бу. Шуның белән Язучылар союзына алдылар. Хәсән ага Туфан рекомендация бирде. Китапка кириш сүзне Сибгат Хаким язган иде. Ул вакытта безнең яшьләр 60-нчы еллар башында дәррәү бер төркем яшьләр әдәбиятка, шигъриятка килеп, ул укучыларның күңелен яулап алган чор иде. Әйтик, Раул Фәйзуллин, Ринат Харис, Гәрәй Рәхим, Рөстәм Мингалим һәм мин бәндәгез инде. Соңнан безгә килеп куштылар Зөлфәт, Разил Вәлиев, Мөдәррис Әгләм, башкалар, алар буны Роберт Миннуллин, менә шулай итеп, әкренләп буннар шулай ялгана ул килә. Безнегеләр менә шул күбрәк 41-нче еллар бугыны иде. Әйе. Менә шуңа күрә минем сорауда туа, укучылар әгәр безнең шигъриятны беләләр икән, шәхсән минем иҗатны беләләр икән, минем беренче китапның исемен беләләр микән? Менә уйлыйм. Әйе, менә игътибарлы булган тамашачы шушы сезнең сорауга шундый җавап бирер. Бүлеккә китап әзерләп куйдым. Бик матур сүзләр язып. Автографыгызны куйдыгыз? Әйе, автографны куйдым. Туган телгә, милләткә, шигъриятка тугры тамашачыга автордан. Фәрәди Фаташ, имзам. Тамашачылар безгә 554-30-51 телефон аша шалтыратып, сорауга җавапны юлласыннар һәм инде җиңүчегә китап бүләккә булачак. Берәр шигырь укып китикме шушы җыентыктан? Менә шуны укып барабыз инде, Аллага тапшырып, әйтнидә. Менә хәзерге яшькә җиткән вакытта сирәгрәк язылган шикелле күренә кешеләргә ниләргә. Хәлбуки мин бу еллар арасында 5 томлык әсәрләремне чыгардым. Шуннан соң менә шу китапларны чыгардым. Татарча, русча, инглизчә бер китап чыгардым, үземнең лирикадан. Һәм миңа әйткән кешеләргә менә шундый гаташ сүзем дигән шигырь. Хатип дустай хуш күңелләр, тәнкыйтьчем дустым Хатип Миңгуловның һәм башка уйлы бәгъзеләр сирәк күренәсең басмада, утың сүрелмиме диләр. Әйтсә шулай нәзкәй билләр, авыздан чәчеп инҗиләр, илһам бирүче ут күзләр, үзе шигырь кызлар, Ходай язган шедеврлар. Безне инде күрми узар. Кайда китте шат заманнар, иртән чәчеп, кич урганнар, юлыбызга чыгып гүлләр, шигырь булып көлгән көннәр. Хуш күңел дус һәм бәгъзеләр, картлыгым алда күп сөйләр. Гаташ дип танырмы яшьләр, киләчәктән дәшәр. Кемнәр? Менә шундай уйда борчый. Киләчәктә укырлармы безне? Туган телебез яшәрме? Милләтебез яшәрме? Шуларны уйлап, шундый шигырьдә язылган. Миңа киләчәктә мине укулары кадерле. Бүгенге көн әле әйбит, бүгенге көнгә әле яшисе килә. Әйбит,
Жәлки шигырьләр ди Атнабай, шундый шагыйрыбыз. Үзем үлсәм, алар ди үләрләр. Яшәтермен мин дә бәлки исәндә. Үлгәч ни дияр вакыт тәнкыйтьчеләр. Менә шуңа күрә вакыт ул ком сәгатендә шикелле ага. Бит яңа исемнәр килә, яңа шагыйрьләр килә, укучылар да килә. Таләпчән, заманга яраклы үзләренең сорауларына җаваплар эзлиләр. Шуңа күрә киләчәккә мин шуңа күрә кызыксынып сораулар бирәм, күземне киләчәккә төбим. Бүген үк шул сорауларны әйтеп куям бүген. Илһам турында берничә тапкыр әйттегез. Сезне бүгенге көндә нәрсә илһамландыра? Шагыйрьне Николай Гумилев дигән шагыйрь булган бит инде. Революциянең 21 елында аны атканнар, әйткәннәр бер ялгышу дип әйтәләр инде аны. Теге Кронштадттагы матрослар янында очрашуга барганда шагыйрьне нәрсә илһамландыра дигәч бу инде революция фәлән дигән җавап китәләр бит бу әйткән. По-моему, вино и женщина дип әйткән дигән инде. Мин шәрәпкән әйбит инде 40 елдан артык баш тарттым. Но башкалары илһамландыра инде. Ләкин илһамландырып бүген милләт өчен, газиз туган теле без өчен яну. Менә бүген көннең шулар глобализация дип башка дип кысып халкыбызны дөнья аренасыннан әйбит кысарга итәргә тырышуы безне яндыра. Ул илһамландыру түгел, үзеннән-үзе шигырь язарга. Туган телебезгә, шуңа үзебезнең гомеребезне һәм иҗатны багышларга итерә. Татар телен саклап калу өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Ата-аналарның безгә татарча теле балаларны укытмыйбыз кирәкме дип торалар икән. Димәк, кайбер дәрәҗәдә мин үзем дә гаепле дип уйлыйм. Димәк, менә безнең шул кадәр янып язган шигырьләребез дә алар күңеленә үтеп кергәннәр. Телнең зурлыгын, матурлыгын, мәңгелеген без аларга аңлатып бирә алмаганбыз. Димәк, нәрсәләрдер үзем дә гаепле. Менә шуны әйтә алам. Димәк, мин дигәнә түгел, шагыйрьләр дә, шушы тел өлкәсендә эшләүләр дә, сәнгать кешеләр дә, җырчылар да, мәдәният кешеләре дә, без димәк туган телебезне ныклап торып, сеңдереп, мәңгелек итеп әйтә алмаганбыз дигән сүз. Бәлки безнең көчебездән ул килмидер дә, киләлмидер дә. Чөнки бүгенге көннең катлавы булган чорында телне саклау бик авыр булачагын без белеп торабыз, ләкин соңгы сулышканча шул юлга. Барыбер дә нәрсә дә булса эшләргә кирәк, шулай бит. Яз айларында тугансыз сез, менә яз күңелегезгә ниндер яңа рухлар, ниндер яңа омтылышлар кертәме, биреме? Әлбәттә яз. Мин инде минем туган көнгә якын гына Нәүрүздә бит инде, 21 март. Шуңа күрә үзеннән үзе ул яз уята торган ай. Мин һәр вакыт яшьчәктә ул вакытта бик күп язадыр идем, чыгышлар ясадыр идем, студентлар янына, мәктәпләргә күп йөридек. Менә шушы һәр төшкән ковид аркасында очрашлар кадәр сирәгәйде. Бит менә шигырьләрне бит инде ул гүзәлләргә карап уку үзе бер бит инде тетрә, үзеңдә тетрәндерә. Кай вакытта аларга тәэсир итә. Бит менә шуңа күрә сез булганда, хатын-кызлар заты булганга без яшибез. Сезгә бурычлы, әнкәйләргә, ярларга, тормыш иптәшләребезгә, кызлары булганнар, кызларның бит шулай ук инде аларның игътибары өчен яши. Гомумән, без хатын-кызларга бик нык бурычлы. Менә әүвәл без барнала бер әнкәйләргә бурычлы. Чөнки сугыш елларында, авыр елларда үтермәде, үстерде һәм кеше итәргә тырышты. Аннан соң бәлки табигать үзе дә сайлап алгандыр. Безнең буына лисән. Чөнки үлән аша үстек. Җир, туфрак бит үзе булышты. Менә шулай димән. Һәм шул вакытта илһамчыбыз һәр вакыт хатын-кыз, изге хатын-кыз булды. Менә ирләр узган гасыр буе янды сугыш мичендә. Хатын-кызлар илкәсендә дөнья калды. Ул менә бүгендә дәвам итә. Шуның өчен дә без хатын-кызларга бурычлы, аларга бурычны һәр вакыт шигырьдә әйтеп китәргә тиешлебез инде. Рәдиф ага, менә сезнең кебек менә шулай танылган шагыйрь булучыларга нәрсә дип хыялланган кешеләргә нәрсә дип әйтер идегез?
Танылган шагыйрь булырга да хыялланган кешеләр әйбит алар күп булырга мөмкин. Хәтта бөтенләй жанрда бүтән жанрда эшләгән әйбит гомер буе проза язганмы, очерк язганмы, әйбит җырчымы ул, яисә тәнкыйтьчеме, ул да үзе өчен генә шигырьләр яза. Шигырь ниндидер бер илаһи көч ахрысы ул. Әйбит үзенең серләрен кысая торган, башка кешеләргә сөйләшмәгән әйберләр шуңар теркәп кую, язу бар әйбит. Ләкин шын шигъриятне аны безнең бик зур даһиларыбыз бар. Әйтик, Тукай шикелле, Дәрдемән шикелле, Сәгыйть Рәми шикелле, Шайх Сәдап Бабич шикелле һәм әлбәттә Такташ шикелле. Менә гомремнең сизелми узган киче укый торгач Тукайны һәм Бабичны. Алар рухына шәкерт мин 80дә дә һәм ғұрурмын, рухым да бай һәм көчле. Менә шуңа күрә аларга үземнең шәкерт булуым белән бик мин ғорурланам. Шуны әйтмәкче булам, димәк шигырьгә киләләр икән, үзләренә кадәр булган асыл мирасны, халык авызыятын, шуннан үсеп чыккан борынгы мирасны һәм бүгенге узган гасырның бөек шагыйрьләрен белмичә, өйрәнмичә, алар мәктәбенә кермичә, әлбәттә зур шагыйрь булып булмый. Аларга әйтәсең инде, Дәрдмәнд әйткән бит. Ишенде даланың тулпар аты, Урал шыңқарының сынды канаты дип. Димәк, еллар үзенекен эшләй. Әйбит Урал шыңқары, әйбит бер көтә булган кеше дә шулай һәм тулпар атлар да ишенергә мөмкин. Менә шушы минутларда да, шул вакытта да иң соңгы сүз илең турында, туган халкың турында, туган телдә булырга тиеш дип, менә шушы нотада бетерәсе килә минем сүземне. Бик матур сүзләр әйттегез, бик зур рәхмәт сезгә бүгенге көнегезне тагын бер кат безнең белән башлаганыгыз өчен. Юбилейгыз матур узсын, алда сезне матур-матур еллар көтеп торсын, тамашачыларны, иҗатыгызны сөючеләрне яңа китапларыгыз белән шатландырып торырга язсын үзегезгә. Амин, шулай булсын. Бүгенгә менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.